Ребенка одного несешь на руках, вторая идет. Балаларын котырып үтерә язган әни кеше вакыйгалар булган төнне тикшерүчеләр белән бергә яңарта. Эксперимент бу. Покажи направление, откуда пошла детьми. Бүген ачыкланганча, үги әтисе белән шушы йортта спиртлы эчемлекләр эчкәннән соң Валентина Фадеева 4 яшьлек кызы 1 яшьлек улын алып үз өенә кайтырга чыга. Әмма тикшерүчеләр әйтүенчә, йорт ачкычын онытып калдыра. Әнисе кайтканын сарайда көтәргә була. Олысы туңа башлагач, тәрәзәне ватып, аның белән өйгә керәләр. Кичкенәсе сарайда кала. Фаҗига менә шушы хуҗалыкта килеп чыга. Яшь әни 2 баласын алып, менә шушы сарайга чыгып киткән дип фаразлана. Ул җылытылмый гына түгел, аның хәтта ишекләре дә ябылмый. Эштә балалар киемнәрен күрергә мөмкин. Бу хәлдән авыл халкы инде икенче көн аңына килә алмый. Я в шоке. У меня самой ребенку год. Әле дә шок катам. Үземнең дә 1 яшьлек улым бар. Уйлаган саен күзгә яшь килә. Берничә сәгать салкында яткан оныгын иртән эштән кайткан әбисе тавып ала. Табиб чакырта. Эшегән сабыйларны ашыгыч рәвештә ДРКБга алып киткәннәр. Кичкенәсенең хәлен бүгендә бик начар дип бәяли табиблар. Хәзерге вакытта олырак баланың хәләте тотрыклы дип билгеләнә. Тәннең эшегән өлешләренә бәйләүешләрен алмаштырып торалар. Кичкенәсенең хәле кичәге үк шактый начар булып кала, ләкин стабильләште. 2 баланы да табиблар тәүлек күләм җитди карап торалар. Моңа кадәр гаилә махсус исәптә тормаган, Кыркүлгә күченеп кайтканнар. Авылдашлары сүзенә караганда, эшүчелек белән мавыкканнар. Она приехала сюда годов 5. Ул кызның әнисе монда 5 ел элек күченеп кайтты. Минем энемә кияүгә чыкты. Гаиләләре белән эшкәлиләр иде. Ире, иншалла, хәбәтер булды, балларын хәбәт карана кеше, как чужой булгала. Так что мин положительно только иреннән беләм. Хатаны эштәп йөренә, балларын белмим. Бүген Алексеевск районы суды 22 яшьлек Валентина Фадееваны кулга алырга дигән карар чыгарды. Залда ул үз гаебен таныган. Подсудимая раскаялась. Судта елады гафу үтенде, үзенең хаталарын кичерүен сорады. Дело возбужденное 13 января 2021 года. 2021 елның 13 гыйнварында җинаять эше ачылды. Валентина Фадеева балык булмаган баланы аеруча кырыс юл белән үтерергә җыенуда гаепләнә. Валентина Фадееваның әнисе дә заманында ата-ана хукукыннан мәхрүм ителеп, кыз башка гаиләдә үскән булган. Хәзер үзендә шундый киләчәк көтә. Опека органнары аны хукукыннан мәхрүм итү өчен документ җыя башлаган инде. Алексеевск районыннан Рания Абдрахманова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.